Чираттагы кытлау сәламебез зур Чирклей авылына аша. Бүген үзенең матур юбилеен милләттәшебез Аюпова Хава Алим кызы каршылый. Аңа 65 яшь тула. Әлеге истәлекле гомер бәйрәме белән аны ихластан кызы Мәрьям, кияве Али, улы Али, килене Галия, кызы Галия, кияве Фиргать, аныклары Әлфия, Нурсинә, Үмәр, Раил, Рамил, Ләйсән, Камилла, аныкшалары Саид һәм Рамазан кытлыйлар. 65 ел элек мул көз айында яраткан әниебез гаиләдә 5нче бала булып дөньяга килә. Бәхетле балачагы бик иртә киселә аның. Әнисез калырга 10 яшендә язган була. Улыгайгач 20 яшендә әтиебез Аюпов Хамза Әхмәдиевич белән гаилә коралар. 2 балалары тугач, Саратов өлкәсенең Вольск шәһәренә күчеп китәләр. Онда инде 3нче балалары дөньяга килә. Шәһәрдә башлап завсклад булып эшли. Аннары йортларында кичкенә генә ипи пешерү комбинаты ачалар. Шулай итеп 25 ел гомерләрен Вольскида үткәрәләр. Балалар ылыгаеп таралгач, күңел барыбер кендек каны тамган җиргә тарта башлый. Һәм алар яңадан туган авылга кайтып йорт салалар. Ләкин мәрхүмә әтиебез белән анда бары тик 3 ел гына яшәргә өлгерәләр. Бу дөнья белән хушлашып, ул китеп бара. Әниебез дә, без дә ул югалтуны бик авыр кичердек. Әниебез зикер кылып, дугаларын, намазларын укып, хаҗлар кылды. Ходай кушкан юлдан читкә тайпылмыйча матур яшәп килә. Бүгенгесе көндә инде без 3 баласы, оныклары һәм оныкчалары аның тормышының иң асыл бизәкләре булып торабыз. Ул да безне тәмле сый-хөрмәтләр, пешереп гел каршы алып, озатып яши. Без яраткан әниебезгә 1000 рәхмәтле. Бар кылган изгелекләре өчен бары рәхмәтләр җиткереп, түбән генә башыбызны иябез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет, имин тормыш, кайгы-урышуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Кытлы булсын әни туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Хөрмәтле Хава Алимовна, матур юбилеегыз кытлы булсын. Якыннарыгызның күркәм җырлары бүләк булып сезгә җитсен. Бәхетле булыгыз. Исән сау йөрер дисең, уйымда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән әни, кадер
китәргә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни, котлы булсын бәйрәме. Туган көнең белән, әни, кадерлем бердән бере. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомере. Туган көнең белән